Татарстанда қыш гриппінің қорқыныш шығанағын ашықлап, барлық қышларны юққа шығардылар. Ешілөзен районындағы қышшылық фабрикаларының бірсінде гриппінің қорқыныш штаммы расланған. Бәхетке бұл күнігілергін әйді. Жетті сынауда жауаплы ұйышмаларының қорқыныш хәлләрге әзірлеген текшірділер. Иртәнге якта Луч кышчылык фабрикасында кыш гриппы егыш ачыкланды. Зарарлану зонасында катгый чаралар күрелде. Комиссияның уртак карары белән карантин кертелде. Шунда ук кышчылык фабрикасына ветеринария, санитария, эпидемиология станциялары бригадалары килде. Лаборатор тикшерүләргә анализлар алынды. Белгечләр барлык кышларның үлемен раслады. Аларны шунда ук махсус мишләрдә яндырдылар. Кыш гриппы учаган бетерү буенча сынаулар шулай узды. Предприятие проводится уже не первый раз, такие межрегиональные масштабные. Күнегүләр беренче тапкыр гына үткәрелми. Төбәк ара масштаблы өйрәнүләр практикага керде. Йыгышның таралу мөмкинлеге булган очрагын вакытында бетерүгә әзер торырга кирәк. Бу күрше Татарстан, Чувашия, Марий Эл республикаларының уртак өйрәнүләре. Это говорит о том, что в случае создания угрозы мы все единым фронтом, без границ, без... Кыш гриппы йыгышы таралу куркынычы булганда, без барыбыз да бердән булып төбәкләрне чикләргә белмичә, йыгыш учагын ачыклап юкка чыгарырга тиешбез. Бу күнегүләр генә тик һәр вакыт уяу булырга кирәк. 2 ел элек Яшелүзәндә кыш гриппы йыгышы сәбәпле барлык кышларны юкка чыгарганнар иде. Фанис Мөхәммәтов, Гүзәл Зәйнәкова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары, Яшелүзән районы.